Яңа елны акыл батыл белән каршыласаң, елың шаян төбе белән узачак. Май мәкале. Бүген тапшыруыбыз бәйрәмчә булыр. Шуңа да мин кунакка шаян төбе алып баручылары Дили Налине чакырдым. Сәлам! Сәлам, мин Дили. Сәлам, мин Нали. Акыл батылга погнали! Аңлагансыздыр инде сез бу персонажларны, геройларны бик яхшы беләсездер дип ышанам. Шуңа күрә узакка сузмыйча бу бәйрәм тапшыруын башлыйбыз. Беренче тур дөрес җавап. Сорау яңгырагач катнашучы балны үзе куя. Аннары җавап вариантлары тәкъдим ителә. Сорауларга чиратлап җавап бирәсез. Җавап дөрес булган очракта бал катнашучы исәбенә була. Дөрес булмаса, бал бирелми. Беренче турда 3 сорау. Бу турда катнашучылар 30 бал җыя ала. Кагыйдәләр аңлашылса, уенны ачык дип белдерәм. Ярышны башлап җибәрәбез. Беренче сорау. Россия кыш бабайының туган көне кайчан? Бу сорауга безнең беренче булып Дили җавап бирәчәк. Ничә бал куясың, Дили? Ничә бал куям, үземәме? Әйе. 2 бал. 2 бал. Максималь бал 10 бал, бәлки күбрәк куярсың, Дили. Әйдәгез 8. Әйдәгез 8, яхшы. Аның көндәше Нали ничә бал куя? 9. Нали Дилине арттырды. Яхшы. Әйдәгез хәзер мин сезгә вариантларны күрсәтәм. 18 ноябрь, 1 гыйнвар, 31 декабрь, 1 сентябрь һәм 16 октябрь. Ничә уйлыйсың, Дили? Миңа калса 18 ноябрьдер. Миңа калса Россиянең кыш бабайы Скорпион миңа калса гороскоп буенча, шуңа күрә 18 ноябрь. Менә шулай итеп фикерләре безнең Дили. Яхшы, Нали ничә уйлый икән? Бәлки аның башкача уйлыйдыр ул. Әйе, мин уйлыйм 1 гыйнвар дип. Әйтәм бит ул Скорпион дип. Дили дөрес җавап бирде. Дөрес җавап 18 ноябрь. Бу дата очраклы гына сайлап алынмаган. Кыш бабайның туган көнен һава торышының суытуына карап билгеләгәннәр. Нәкъ менә 18 ноябрь көнне бик үстүктә кыш бабайның өендә зәмхәрир салкыннар башланды ди. Ярый, икенче сорауны яңгыратам сезгә. Мин аны быел да сиздем. Шулай булган. Яңа елны каршылау гадәте кайда барлыкка килгән? Бу сорауга безнең беренче булып Нали җавап бирәчәк. Ничә бал куясың, Нали? Дәрәҗәдә булсын. Дәрәҗәдә булсын, Дили ничә бал куя? 6. 6. Дили шын джентльмен. Менә бит, ярый, балларны белдек. Хәзер вариантларны бар. Германия, Италия, Месопотамия, Россия, Скандинавия. Ничегрәк уйлыйсың? Минемчә, ул иң элекке ил булырга тиештер инде. Ягъни Месопотамия бәлки. Месопотамия дип уйлый безнең Нали. Ярый, аның җавабын кабул итим әле мин. Һәм Дилига сорау бирәм. Мин дә шулай ук уйлыйм. Месопотамия дип. Дили да, Нали да Месопотамия дип саный. Эх, дусларым, ярый, хәзер дөрес җавапны күрсәтәм. Тарихчылар фикеренчә, яңа елны каршылау гадәте 4000 еллар элек Месопотамиядә барлыкка килгән. Бераз соңрак борынгы Рим халкы да яңа елны каршылый башлый. Аннары инде бу гадәт җир шарының башка илләренә дә тарала. Менә шулай. Ә мин сезгә беренче турның 3нче сорауын яңгыратам. 1 гыйнвар көнне ял итү турындагы указ кайчан кабул ителә? Безнең чират Дилида калды, һәм Дили уйга калды. Дили, ничә бал куясың икән бу сорауга? 6. 6. Аның көндәше Нали ничә бал куя? 8. 8 бал. Балларны куйды Дили Нали, вариантларны карыйк. Әйдә, погнали. 1348 ел, 1600 ел, 1699 ел, 1825 ел һәм 1947 ел. Дили ничек уйлыйсың? Миңа калса менә 1824 елга кадәр ял итмәгәннәр, менә 825 елдан менә әйбәтләп теге ял итә башлаганнар миңа калса. Менә
Менә сизелә. Мен калса менә түгел bir 200 ел узгандыр мен калса. Менә Дили бу эштә үзенең интуициясын эшкә йөктө һәм 1825 ел дигән вариантны сайлады. Әлбәт. Яхшы, мин аның вариантын җавабын кабул иттем. Хәзер Налидан сорыйм. Менә монда инде хатын-кызлар мантыйгы эшкә керә. Ул ничек әйтер икән? Мин белмим чынлап та. Хатын-кызлар интуициясе бик көчле була бит. Ул безгә якынрактыр дип уйлыйм мин. Ягъни 1947 елда булган. Нали башка вариантны сайлады. Һәм мин җавапларны кабул иттем һәм сезгә хәзер дөрес җавапны күрсәтәм. Бу юлы кызлар интуициясе җиңеп чыкты. Шәп. 1947 елга кадәр 1 гыйнвар гадәти эш көне була. Календарьга үзгәреш югары Совет Президиумының 1947 елның 23 декабрендә басылып чыккан указы буенча кертелә. Шуңа да 1948 елны СССР халкы инде ял итеп каршыла. Дусларым, сездән сорыйсым килә. Сез үзегезнең тапшырыкларыгызны ничегрәк төшерәсез? Бу процесс ничегрәк бара? Безнең тамашачыларыбызга сөйләп китегез. Ул бик озак бара. Әйме, без менә 2 минутлык әйберне 2 саат төшерә алабыз. Әйе, сөйләшеп, чәйләр эчеп, рәхәтләнеп ял итеп. Ул алдай. Алай булмый. Без чөнки анда күп итеп бийбез, җырлыйбыз. Әйме, бер вариант төшәме, икенче вариант төшерәбез. Менә шулай сезгә матур сыйфатлы әйбер күрсәтер өчен без бик күп эшлибез. Башта әле җырларны да яздырабыз, әйме? Әйе. Менә хәзер бу сүзләрне сез дә белдегез. Ярый, озакка сузмый, әйдәгез, икенче турны башлыйк. Ул безнең туры китер дип атала. Безнең икенче турыбыз туры китер дип атала инде әйткәнемчә, моннан 2000 ел элек уйлап табылган Кытай астрологик календаре буенча һәр елның үз хуҗасы була. Экранга күз салсагыз, bir баганада төрле еллар, икенчесендә ел хуҗалары күрсәтелгән. Сезгә шуларны туры китерергә кирәк булачак. Әйдә алайса башыннан башлыйк әле, әйдә. 23 ел. Ул аждаһа елы. 23 ел. Аждаһа. Әйе. 24 ел куян калсын ярат. 24 ел куян, 25 ел. Ул йылан елы. 26 ел. Тә хәзер куян ул юк. Безнең бит айлар белән, ул әйбер белән тоташтырылмаган, әйме? Елларга тоташтырылган. Әйе. Алай бик авыр була, шуңа күрә булсын просто булсын ат елы. 27-нче кәҗә елы булсын. Шулай итеп, Нали үзенчә фикерләп, ниндидер илһам алып, монда да илһам килеп китте, ялгышмасам, тапшыру төшергәндә генә түгел, менә акылбатында да килеп китте илһам, һәм Нали шулай итеп креатив рәвештә җавап бирде, һәм мин аның җавабын кабул иттем. Хәзер Дилинең чираты. Дилига бу эштә кем ярдәм итәр икән? Әйдәле, илһамия килер микән Дили янына? Ярый, әйдәгез. 23 ел. 23 ел. Әйдәгез 24 елдан башлыйк әле. Мен калса 24 ел ул аждаһа елы. Менә хәзер итә торган ел. Әйе. Аждаһа елы 25 ел ул елан. Име безнең 26 ел. 26 ел ул бит инде безнең кәҗә елы бармы юк? Ага. Әйдәгез. Туктагыз. Бәрән елы түгелме юк? Бәрән елы да бар. Диме? Кәҗә елы. Кәҗә елы. Мин үзем кәҗә елында туганмын алайса, име? 2003 елда Дили туды. 12 ел сайын алар кабатланып бара. 2015 ел һәм 27 ел ул кәҗә булырга тиеш. Әхсин. Нәрсә? Миңа аны иртәрәк әйтеп булмады, что ли? Син миңа җиңелле булыйсыңмы синең белән эшләү? Кара эшләпә дә килми. Нинди Фәрит?
Ниндидер Фәрит, ниндидер Илхам. 26 қалды. Әйдәгіз Куян елы болсын, 23-ші ел ат елы болсын. Міне шылай тұрып Зили жауап берді. Мұнда енді біраз ғана Ират мантығы ішке кірді де қошау етті мекен, ярдам етті мекен. Қазір білеміз. Дұрыс жауап экранда. 2023 ел ол Куян елы еді. 2024 елда біздің үшін ғадеті болмаған тонышта түгіл жан иесі Ождаха елын қошалдық. Енді бұл 2025 ел Йылан елы екен. Күншіліш жұлдызнамасында оны ақыллы, зирек, хейләкәр һәм туғры хайван деп тасвирлайлар. Әмма Йылан елын бүгіннән үк қошыларға әзірләнмәгіз. Қытайша Йылан елы 29-ші ғинварда башланып, 2026 елның 16 февралінде генә тәмамланачак. Ала алмашқа 2026 елда ат елы киләчәк икән, инде 27 елның хуҗасы кәҗә булачак. Шулай итеп безнең әлеге турда тәмам. Безнең бу турда Зили 3 балл, Нали шулай ук 3 балл туплады. Үшінші турда да 3 сорау булачак. Жауап вариантлары арасында берсе артык шул вариантны сайларга кирәк. Җавапны бәяләп хокукы шулай ук катнашучыларның үзендә. Игътибар белән тыңлыйбыз 3нче турның 1нче соравы. Төрле ил кыш бабайлары. Бу сорауга җавапны беренче булып Зилидән сорыйм. Шуңа күрә балды да беренче булып ул куя. Ничә балл куясың, Зили? 5. 5 балл. Аның көндәше Нали ничә балл куя? 10 балл. Менә шулай. Балларны белдек, хәзер вариантларны карыйбыз. Санта-Клаус, Хаттабыч, Сильвестр, Сандер-Класс һәм Аяз ата. Ничә белсен, Зили? Мен қалса Хаттабычтыр, Хаттабыч. Демәк, Зили әлеге исемлектә Хаттабыч артык дип саный. Хәзер Нали җавап бирә. Әйдәгез, мин дә Хаттабыч дип әйтәм. Бер тапкыр ул бит минем җавапны әйтте, мин дә хәзер әйтәм. Ярый, демәк, син дә Хаттабыч дисең инде. Әйе. Җавапларны кабул иттек. Әйдәгез, хәзер экранга бергә карыйбыз. Алда мин сезгә артык җавапны күрсәтәм. Ләкин чыннан да икенче вариантны сайларга кирәк иде. Хаттабыч ул рус әкиятендәге персонаж. Ә без икенче сорауга күчәбез. Кыш бабайларның транспортлары. Бу ел инде балны беренче булып Нали куячак. Ничә балл куясың, Нали? 8. 8. Зили? Мен фора берген едім енді уақытында Налиға. Мен қалса 10 балл. 10 Мен балл. өзіме 10 балл міне заряжать еттім. Зили 10 балл қойды, Нали 8 балл қойды. Балларны білдік. Хәзер вариантларны күрсәтәм сезгә. Ат, ышкыш, ишәк, болан һәм карап. Нали ничә белесең? Минемчә, ышкыш варианты дөрес түгелдер, чөнки хәзерге заманда бәлкем кыш бабайлар ышкышта йөридер. Ләкин элек алай булмагандыр. Элек алай булмагандыр, чөнки билет сатучы кассалар булмаган дип уйлыйсың син, шулаймы, Нали? Ышкышка юктыр. Мен қалса үшкіштір, үшкіш. Жолдарыңызны кабул иттем. Безнең кыш бабай җигүле атларда йөри. Үзбәк кыш бабайы Карбабо бүләкләрен ишеккә тиеп алып килә ди. Боланнар җигелгән чана Санта-Клаусныкы. Голландия кыш бабайы Сандер-Класс исә су юлын үзидә икән. Шуңа да балалар янына карапта йөзеп килә. Исемлектән икенче вариантны сайларга кирәк иде. Нәкъ менә шушы җавап артык. Мин 3нче турның соңгы соравын яңгыратам. Яңа ел атрибутлары. Зили, бу сорауга ничә балл куясың? 10 балл. Ә аның көндәше Нали ничә балл куя? Мин дә 10 куям. Әйтәлі, бір 7-ні қоялы, пожалуйста. Юк. Юк инде, куя инде. Баш биреп булмый, Зили. Ну, пожалуйста. Әйдәгез, балларны куйдык, хәзер әйдәгез бергәләп вариантларны карыйк. Бу бик җиңел сорау булачак. Вариантлар: Шыршык, Кыш бабай, Йылдыз, Кар кызы һәм Карга боткасы. Ничек уйлыйсың, Зили? Қорға бұтқасы. Демәк, Карга боткасы ди, Зили. Мин дә Дили белән килешәм. Карга боткасы, чөнки ул кыш беткәннән соң карга боткасы бәйрәмдә, ничек ул Нәүрүз бәйрәмендә кулланыла торган әйбер. 5нче вариант Карга боткасы артык. Ура! Аны иртә язда,
Коргалар койту хөрмәтенә пешерәләр. Һәм инде әлбәттә аның яңа елга бер нинди дә катнашы юк. Әфәрин дусларым, біз 3-нче турны төгәлләдек. Шулай итеп безнең бу турда Дири 25 балл, Нали 28 балл туплады. Алда минем иң яраткан тур 4-нче тур. Мин хәзер сезгә бер артлы 10 сорау бирәчәкмен. Сезнең бурыч шуларга тиз арада дөрес җавап кайтару. Сораулар авыр түгел, әмма ашыкканда игътибарлы була күрегез. Бу турны Нали синнән башлыйбыз. Әзерме син? Әйдә, әзер. Киттек. Барлык дөнья балалары Кыш бабайга нәрсә язалар? Хат. Дөрес. Шыршының ұшында нәрсә тора? Йылдыз. Дөрес. Жер өстендә ак мамык нәрсә ул? Кар. Дөрес. Кыш көне аңа утырып таудан шуалар. Шанға. Шана, дөрес. Шана. Шана. Кыш бабайның туган ягы. 1, 2, 3. Бийик үстүк. Дәвам итәбез. Шыршылар сүзендә ничә ижек бар? Шыршылар. Шыршылар. 3. Дөрес. Санта Клаус бүләкне кая сала? Шыршы астына. Ыйык баш эченә. Санта Клаус ыйык баш эченә. Кыш бабай бүләкләрне кайда йөртә, саклый? Капчыкта. Дөрес. Яңа ел төнендә телевизордан кем котлый? Безнең президентыбыз. Нәкъ шулай, дөрес. Дәвам ит. Кыш бабай. Шигырь бу. Кыш бабай. Алып кил безгә бүләк. Бу бик яхшы. Бу бик яхшы вариант, ләкин Кыш бабай безне бик ярата. Иде, дөрес. Һәм Нали безнең бу турда 7 балл туплады. Ансы да әйбәт, рәхмәт. Хәзер Дири җавап бирә. Дири, әзерме син? Мин әзер. Алайса киттек. Киттек. Кар кызы ул Кыш бабайның кеме? Оныгы. Оныгы, нәкъ шулай, дөрес. Кар бабайның борынына нәрсә куялар? Кар бабай. Кишер. Кишер, дөрес. Кыш көне куян нинди төстә була? Ак. Дөрес. Шыршының яфраклары ничек атала? Энә. Алас. Санта Клаусның төп резиденциясе кайда урнашкан? Санта Клаусның Бийик тауда. Бийик тауда дип уйлыйсың? Нимәк күргәнең бардыр, ләкин дөрес җавап Лапландия. Дәвам итәбез. Кар сүзендә ничә ижек бар? 1. Дөрес. Кыш бабай бүләкне кая куя? Кыш бабай. Шыршы астына. Шыршы астына, нәкъ шулай, дөрес. Кыш айларын сана. Декабрь, январь, февраль. Дөрес. Яңа елда нинди агачны бизиләр? Шыршына. Дөрес. Дәвам ит. Шыршы без сине Сагынып көттек ел буе. бик дөрес Дири. Һәм син бу турда 8 балл җыйдың. Yes! Котлыйм сезне, дусларым. Бу безнең соңгы тур иде. Исәпне беләсегез киләме соң? Килә, мин җиңдем. Дири, син ничек уйлыйсың, кем җиңде икән? Нали җиңде дип Али уйлыйм. җиңде дип уйлыйсың инде. Башында санап бардым. Син санап баргансың, ә мин хәзер гомум исәпне әйтәм. Дири бүгенге уенда 50 балл туплады. О, нинди түгәрәк. Түгәрәк. Сон. Ә Нали 53 балл җыйды. Куйым. Менә шулай. Мин дә сине котлыйм. Күңелле уен өчен рәхмәт сезгә, Дири Нали. Мин сезне тагын бер мәртәбә яңа ел белән тәбрик итәм. Төгәл бер атнадан күрешербез, дусларым. Акыллы атны карарга онытмагыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Мин сине реваншка чакырам. Төймәдә дә җиңдең, монда да җиңдең.